Мондый документ кирәгиде киләчәген өметле күрергә теләгән халыкта ул булырга тиеш. Җәмәгатьчелек шундый фикердә булды. Бу мәсьәләне президент контрольдә тотты. Һәм менә 2 ел дигәндә татарның стратегиясе дөнья күрде. Стратегия булу ул бик әһәмиятле нәрсә. Булмауына караганда һәрхәлдә яхшырак. Безгә хәзер конкрет эш программасы кирәк. Менә хәзер инде һәрбер юнәлеш буенча бигрәк тә мәгариф, бигрәк тә билем бирү, бигрәк тә фәнни пропаганда, бигрәк тә тел мәсьәләсен. Гамәл стратегиясендә максатлар билгеләнә. Тарихи-мәдәни мирас белән кызыксынуны көчәйтү, һәрбер татарның туган телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклауга һәм үстерүгә үз өлешен кертүе, халыкны берләштерү. Стратегияның үзенчәлеге шунда ки, ул һәр кешегә мөрәҗәгать итә. Һәр татар ана җаваплы. Ул аннан милли үзанны саклау калу эшендә шәхси гамәлләр көтә. Шуңа күрә үзеннән башларга кирәк. Жайлашучанлыктан һәм битарафлыктан, агым уңаена йөзүче сүлпәнлектән арынырга вакыт. Үз халкының тарихын, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен һәм йолаларын өстән-өстән генә күзаллау, туган телне белүнең әһәмиятен бәяләп бетермәү кебек үк, котылгысыз рәвештә милли тамырларны югалтуга алып бара. Стратегия өндәмә буларак язылган, төгәллекләр татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасында урын алган. Стратегияның үзенә караганда, аны гамәлгә ашыру чаралары турында тагын бер документ бар анда. Менә шушы документ анда конкретрак. Анда турыдан-туры язылган нәрсә эшләргә кирәк, конкрет чаралар күрсәтелгән. Алар икесе бергә булу билгеле бик тә хуп. Татар җәмәгатьчелеге стратегия турында ниләр уйлый? Бу хактагы репортажны Шимбә адымнар программасында карагыз. Гөлнас Сафетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.